Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Ысулар төрле, максат бер, акча урлау. Пенсионерлар яна мошенникларның кармагына эләгә. Макулатураны күбрәк тапшырыр өчен шүпләрне төрләргә бүлеп җыярга өйрәнер өчен нәрсә эшләргә? Чаллыда экофорум узды. Булачак укытучыларга эксклюзив гимнастика. Педагогия университетына Европа чемпионы Альберт Гаун килде. Мошенниклар кармагына күбрәк пенсионерлар эләгә. Статистик мәгълүматлар шуны раслый. Алда усыллары төрле, әмма максаты бер, акча урлау. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез мөрәҗәгать итте. Аның әтисе аздан гына мошенник корбаны булмаган. Пенсия фондыннан дип шалтыратканнар янәсе пенсионерның акчасын арттырырга телиләр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Марат әтисе белән икәү генә яши, мошенниклар белән берничә тапкыр очрашканы булган. Үзләрен пенсия фондыннан дип таныштырып, төрле хезмәтләр тәкъдим иткәннәр. Маратның әтисенең шәхси мәгълүматларын алырга теләгәннәр. Соңрак шәһәрдәшебез ятларга ишек ачмый башлаган, һәм телефонга шалтыратулар әле дә тынмый. Күптән түгел соцсетьләрдә пенсионерларны алдауның яңа сул турында язу чыккан иде. Һәм бер-ике көннән кирәдән минем телефоныма шалтыратып әйтимне сорадылар. Мин аларның алдакчыларын шунда ук аңладым да инде. Җавап бик кайтармадым. Бу юлы Марат пенсия фондының контакт үзәгенә шалтыраткан. Белгечләр пенсия фонды хезмәткәрләре фатирлар буенча 20 дип җавап биргәннәр. Телефон аша шалтыратканда да шәхси мәгълүмат сорамыйлар. Барлык операцияларда офиста гына башкарыла. Для чего в кабинках клиентской службы? Для того, что есть персональные данные, они должны быть защищены. Они защищены именно вот этим пространством. Это прям в правилах у нас прописано. Надо быть всегда начеку, потому что все мошенники, которые этим занимаются, они смотрят информацию, они изучают эту информацию, и как какая-то волна идет, они под эту волну сразу подстраиваются. Поэтому будьте аккуратнее, пожалуйста, будьте бдительны. Пенсионерларны төрлечә алдылар, берәүләргә озак еллар бергә торган өчен дә пенсияны арттырабыз дип ышандыралар. Ризалашкач, карта номерын, паролен сорыйлар. Шул рәвештә өлкәннәр җыйган акчаларыннан колак кагалар. Пенсия фонды кисәтә, үзләрен әлеге идарәдән дип танытсалар да, ишек ачмагыз. Чын хезмәткәрләр бары тик гариза язып чакырган очракта гына килә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Ел башынан Чаллыда 4880 бала туганы узган ел белән чагыштырып караганда 13%-ка 779 балага кимрәк. Сабыйларның күпчелеге гаиләдә икенче бала булып, дөньяга килгән 4-5 бала туган гаиләләр 100дән артык. Игезәкләр саны артканы барлыгы 61 пар. Нарасыйларның 6% тулы булмаган гаиләләрдә дөньяга аваз салган. Шул ук вакыт аралыгында ЗАГС идарәсе мәгълүматлары буенча аерылышу һәм үлем очракларының артуы күзәтелә. Бүген Чаллының Сосновый торак комплексындагы яңа йортта фатир ачкычлары тапшырдылар. Комфортный жилье торак төзелеш компаниясе заказы буенча Яшьлек проспектында 3 йорт төзелде. Әлеге йорт яшь гаиләләргә ярдәм итү республика программасы буенча сафка басты. Бу шатлыклы көнне халык бик көткән иде. 64-9 катлы кирпич йортта барлыгы 279 фатир. Шуларның 43-і яшь гаиләләргә ярдәм итү турындагы закон буенча яшьләргә бирелде. Яңа хуҗаларга фатир ачкычларын тантаналы төстә зур кунаклар чакырып тапшырдылар. Спасибо строителям, Михаилу Златухину, его команде, его компании за то, что они строят такое красивое жилье, качественное. Оно не только красивое и качественное, но для молодых семей оно еще и льготная, потому что цена для молодой семьи обходится на 20-25% дешевле. Комфортный жилье төзелеш компаниясе яшь гаиләләргә чын бәйрәм ясады. Аниматорлар балаларның күңелен ачса, зурлар өчен көн күреш техникасы уйнаттылар. Төп бүләк телевизор иде. Аннан соң тасма кисү мезгеле килеп җитте. Долгожданный момент. Кунаклар бер фатирны кирип карап та чыктылар. Хисамиевлар гаиләсе аларны өстәл әзерләп каршы алды. 3 бүлмәле фатир хуҗаларының шатлыгы чиксез зур. Квадратура очень большая, 81 квадратных метров. Остекление очень хорошее, окна здесь деревянные, натяжные потолки, можно заехать, уже жить, мебель купить немножко, и все. Яшь гаиләләргә ярдәм итү программасы буенча республикада 1800 гаилә торак шартларын яхшырта алды. Алар фатирларын ташламалы бәяләрдән алдылар. Өстәвенә яшьләргә бу максатка 400 мең сум акча да бирелде. Депутат әйтүенчә, ярдәм әле моның белән генә шикләнми. Президент поддержал наши предложения о том, чтобы увеличить долю поддержки государства до 800 тысяч рублей. В принципе, можно, если посчитать, конечно, это уже существенно, если еще материнский капитал добавить,
существенная поддержка будет. Йорт-яна заманча балалар уен мәйданчыгы салган видео күзәтү куелган. Территорияга электрон ачкыч белән генә кирип була. 2 катлы парковка төзелә. Киләсе елга Сосновый комплексында тагын 2 йорт әзер булачак. Аларда яшьләр өчен 50 фатир каралган. То, что у нас получается, это заслуга тех людей, тех строителей, каменщиков, монтажников, электриков, сантехников, которые трудятся во благо наших челнинцев. Рим Ахметова, Елена Камалова, Ильнар Султанов, Яңалыклар. Макулатура тапшыруны ничек популярлаштырырга, халыкны ничек итеп шүпне төрләргә җыеп ташларга өйрәтергә. Бүген Чаллыда узган экофорумда шул сорауларга җаваплар эзләделәр. Чаллыга исә республиканың күп шәһәрләреннән экология өлкәсендә эшләүче белгечләр, мөгаллимнәр килде. IT-паркның конференциялар залы тулы. Бер якта уку йортлары мөгаллимнәре, студентлар утырды. Каршыда белгечләр. Һәр чыгыш азагында тамашачылар сорау бирде. Тәкъдимнәрне теркәп бардылар. Мы погрязли в мусоре, который образуем ежедневно. Причем мы платим за то, чтобы его увезли. А эти деньги, вот мы каждый платим по 47 рублей 50 копеек в своих расчетках. Да? А эти деньги могли бы, этот мусор, вернее, мог бы превратиться в деньги, благодаря тем партнерам, которые вот сейчас выступают. Мы можем к вам позвонить, и у нас установите контейнеры для раздельного сбора мусора. Я правильно понимаю? Мы, получается, выходим на организации, которые устанавливают, и они рассматривают возможность. Будем рассматривать. Очрашуда балаларга экологик белем бирү проблемасы да күтәрелде. Белгечләр мәктәпләрдә экология дәресләре кертү яклы. Балалар үзләре алган белемнәрен әти-әниләренә дә җиткерә ала. Макулатура җыю исә экологик тәрбиягә бер адым. 1 тонна макулатуры – это 4 плотных кубометра древесины. Таким образом, увеличение сбора и переработки макулатуры – это прямо пропорционально сбережению наших лесов. Мало предприятий, которые занимаются переработкой вторичных ресурсов. Вот вы заметили по стенду, там всего 7-8 организаций. А что интересно, народ хочет тоже говорить, да, мы готовы вторичные ресурсы собирать. А что для этого нужно? Они даже не готовы, как говорится, не хотят деньги получить. А дайте нам, чтобы мы, как говорится, от нас забирали 5 пакетов, 10 пакетов. Форумда яңгыраган барлык тәкъдимнәрне дә башкарма комитетка җиткерәчәкләр. Экология министрлыгы белән берлектә шәһәрдәге экологик ситуацияны яхшырту чаралары булдырылачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Автогигантта өр-яңа типтагы К5 КамАЗ-54901 авыр йөк автомобиле җитештерелә башлый. Аның беренче үрнәген шушы көннәрдә Мәскәүдә Комтранс 2017 күргәзмәсенә тәкъдим иттеләр. Машинага К5 яңа кабина, КамАЗ R6 яңа двигатель, R6 6 баскычлы автомобиль тапшырулар тартмасы куелган. Кам автомобиль заводы күргәзмәдә шулай ук үзенең беренче Пирон автобусын да күрсәтә. Ул аэровокзалларда пассажирлар ташу өчен кулланылачак. Яңа модель хәзер гамәлдә булган Нефас шәһәр автобусына нигезләнеп ясалган. Педагогия университеты студентлары иртән гимнастиканы тэквондо буенча Россия җыелма командасы вәкиле белән бергә ясады. Тәнәфес вакытында алар Европа чемпионы, 2 тапкыр тэквондо буенча дөнья чемпионы Альберт Гаун белән физик күнекмәләр башкарды. Чаллы педагогия университеты базасында дөньяның иң көчле тэквондочылары катнашында дөнья күләм гран-прига әзерлек бара. Урыны юкка гына Чаллыда сайламаганнар. Все на высшем уровне. Общежитие предоставлено вообще в любой круглые сутки, как бы по 2 человека в номере. Рядом спортзал находится, то есть и так интересно у вас на самом деле. Вообще, знаете, что я бы думаю, можно было бы еще и здесь сборы сделать, российские сборы, потому что, ну, опять же, повторюсь, условия все созданы для этого, питание вообще классное, и супы, и второе, и салатики, то есть все есть. Бу сезгә иткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Тухай Ярбойы урамында Татарстанда Саглык банкының 11-нче ипотека рәсмиләштерү үзәге ачылды. Бирдә күчемсез милек рәсмиләштерү буенча тулы комплекслы хезмәт күрсәтәләр. Персональ менеджер килешү төзүнең барлык этапларында да ярдәм итә. Куркынычсыз исәп-хисап өчен эшләүче сервис сатып алу процессын ышанып башкарырга булыша. В последнее время объем заявок по ипотеке увеличился в 1,5 раза.
В этом году мы выдали более 3,5 миллиардов ипотечных кредитов, поэтому у нас возникла потребность в том, чтобы увеличить количество точек обслуживания по ипотечным кредитам. Сбербанк – это наш самый ключевой партнер в части ипотечного кредитования. Наше сотрудничество уже более 10 лет. На сегодня это, конечно, огромный поток заявок и, скажем так, счастливых жителей, которые приобрели квартиру. Саклык банк аша көшемсез милек сатып алу уңайлыгына түгел, арзанга да төшә. Банкта процент ставкалары һәм беренче кертем күләме кимегән. Яңа йортта фатир алганда ставкалар 7,4%-тан башлана. Тулырак мәгълүмат Сбербанк.ру сайтында. Что-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмах 01 выгодно в аптеках Милфарм, Ихлас и Аль-Каир. Do you speak English? Если вы не поняли, о чем речь, то эта информация для вас. Идет новый набор в школу английского языка «Мистер Смарт». Детские и взрослые группы. Телефон для справок 51 07 56. 8 и 9 сентября обувная фабрика «Город Киров» принимает обувь в ремонт в торговом центре «Арзан».